نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ما يهده الله فلا مضل له وما يضلل فلا هادي له واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد Барча мактау хәмед сәнәләр безне юктан бар кылып, төрледән-төрле нигъмәтләре белән адәм балаларын сөендереп, шатландырып торган, шушы галәмнәрнең хуҗасы, тәрбиячесе, ризыкландыручы булган Хак Аллаһы Тәгаләгә барча мактау хәмед сәнәләр барып ирешсә иде. Һәм шулай ук түребездән чыккан салават шәрифләр дә Безгә рәхмәт өчен җибәрелгән, безгә җәннәт юлын бәян кылган, Коръән хөкемнәрен өйрәтеп калдырган сөекле пәйгамбәребезнең рухына, әһлел бәйтенә шулай ук булса иде. Аллаһның рәхмәте белән атнаның иң хәерле җомга көненә ирештек. Шушы көндә дә пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәләмгә күбрәк салаватлар әйтеп, Кәф сүрәсен укып, бигрәк тә кояш баер алдыннан догада булып, үзебез өчен дә, туганнарыбыз, әти-әниләребез өчен дә истигъфар, гафу сорап, кирәк-яракларыбызны сорап Аллаһка мөрәҗәгать итәргә Аллаһ Субхану ва Тааля шушы мөбарәк көндә безгә барчабызга да насыйп әйләсен. Менә җәмәгать Алла Субхану ва Тааля адәм балаларын төрле сынаулар белән сынап тора. Шуларның сынауның берсе җәмәгать, ул да булса төрле чирләр, төрле авыртулар. Һәм әле пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вәсәлләм дә әйтте, Аллаһы Тәгалә дөнья йөзенә нинди генә чир иңдермәсен, аның артыннан, аның белән бергә аның шифасын да җибәрә ди. Әмма ул шифаны эзләп табырга гына кирәк. Һәм җәмәгать, менә бүгенге көндә дә төрле-төрле чирләр артканнан арта бая. Бигрәк тә күңел чирләре, шулай бит. Тән чирләре дә шулай ук күбәя. Һәм җәмәгать менә шушы бөтен чирләргә дә каршы Бер көчле дәвасы бар. Әмма аны кызганычка каршы безнең иман зәгыйфь булу сәбәпле, гыйлем җитмәү аркасында без ул дәваны бик кулланмыйбыз һәм куллана белмибез. Ул да булса җәмәгать Коръән. Коръән белән дәвалану. Коръән аша шифа алу. Алла Субхану ва Тааля Коръәндә берничә җирдә безгә бәян кылды, шушы Коръәндә Коръән белән дәваланучыларга шифа бар диде. Алла Субхану ва Тааля Исра сүрәсенең 82 аятында әйтә: وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ди. Без Коръәндә ди шифа һәм мөминнәр өчен рәхмәтләр, нигъмәтләр иңдерәбез ди. Менә бу галимнәр тарафыннан тәфсир кылынды шушы аят, шушы Коръәндә бөтен чиргә карата да ди шифа ята ди. Әмма карагыз, Аллаһы Тәгалә искәрмә ясады. Кемнәр өчен ди? Мөминнәр өчен. Әле мусульманнар өчен дә дими, мөминнәр өчен ди. Чөнки мөминнең дәрәҗәсе өстенрәк мусульманга караганда. Чөнки мусульман монафик та була ала. Мин мусульман ди. Кешеләргә шулай бит, мин ышанам, ие ди, менә намаз да укыйм ди. Но күңелеңдә ул монафик, икейөзле лицемер булырга может. Ә мөмин Ул инде эчендә дә, күңелендә дә, йөрәгендә дә бер шиксез Аллаһка да, кыямәт көненә дә, фәрештәләренә дә, тәкъдиренә дә, барча Аллаһ таләп иткән иманның нигезенә бер шиксез ышана. Менә бу мөмин. Һәм шуңа да әйтә, мөминнәргә шифа бар ди. Нәрсә дигән сүз? Ягъни шушы диненә ихлас күңелдән кергән. Шушы иманны тулысынча кабул иткән мөминнәргә шушы Коръәндә ди шифа бар ди. Бар төрле чирләрдән. Һәм Аллаһы Тәгалә шулай ук дәвам итеп әйтә: "Ва ла язиду залимина илля хасара" ди. Әмма ди залимнәргә ди имансызларга, монафикларга, шушы динне кабул итмәүчеләргә, диннән көлүчеләргә, имансызларга, шушы Коръәндә ди залимнәргә ул югалтудан, зарар зыяннан башка бер нәрсә дә булмас ди. Шуңа күрә җәмәгать Коръәннең шифасы икән бары тик мөмин әһелләренә. Һәм Алла Субхана ва Тааля башка аятларында да шушы Коръәнне шифасы турында бәян кылды һәм галимнәр шушы Коръәнгә карап, Коръәннең шифасын өч төргә бүлделәр. Нинди шифалар, нинди чирләрдән Коръән безне адәм балаларын дәвалый ала икән? Беренче төре ди, Коръәндә ди шифа бар ди төрле шик-шөхбәләрдән. Кеше бит инде шикләнә, шулай бит, менә дөрес микән инде ул, булыр микән ул кыямәт көне ди. Кем шушы галәм белән идарә итә икән ди. Мин дөрес юлдан барам микән? Дөрес яшим микән мин? Алла субхану ва тааля шушы Коръәндә шушы шикләргә дәлилләр китерә. Нинди юл дөрес? Аллаһы Тәгалә тынычландыра, күпме генә шикләнсәгез дә ди, кабергә кереп яткач хаклыкны сез ди, таныячаксыз ди, беләчәксез ди. Син изгелек кылып та сиңа рәхмәтеңне, рәхмәт әйтмәсәләр, изгелегеңне күрмәсәләр, Аллаһ Тәгалә тынычландыра шундый Шикле кешеләргә син ди кайгырма ди, тузан бөртеге хәтлек кенә ди, изгелек кылсан да, кыямәт көндә мин сиңа ди, әҗерен бирәчәкмен дип тынычландыра. Һәм шушы бу ярый микән, дөрес юлдан барам микән дип шикләнүчеләргә дә Алла субхана ва тааля әйтә: "Инна хазал Кур'ана яһди лиллати хия аквам" ди. Нәрсә ди? Исра сүрәсенең 9 аятында чынлыкта ди бу Коръәндә ди иң ышанычлы юлга юнәлтә торган хөкемнәр ди. Ягъни шушы туры юлдан барып була икән, бары тик Коръәннең хөкемнәре белән генә. Һәм әле икенче төре Коръәндә тән авыртуларыннан да шифа бар икән, җәмәгать. Менә шулай Алла Субхана ва Тааля Фуссилат сүрәсенең 44 аятында әйтә: "Кул хуа лиллазина аману худа ва шифа" ди. Тагын монда Аллаһ Тааля шарт куйды. Ул Коръән ди, иман китергән хак мөминнәргә генә ди ышанычлы туры юлдыр һәм шушы Коръәндә шифадыр ди. Аллаһ Тәгалә тагын әйтте монда, иман китергән кешеләргә генә шушы Коръәндә ди шифадыр ди. Һәм җәмәгать менә тән авыртуларыннан да, төрле тәнгә чыккан төрле чирләрдән дә Коръәнгә шифа булуга берничә дәлил китерәсе килә, тормыштан булган берничә вакыйга. Беренчесе шуның менә Ибн Аббас янына бер кеше килә. Э, бу хадис безнең Мустадрак аль-Хаким җыентыгында килә. Бу кеше зарлана, борыныннан кан ага һәм берничек инде туктата алмый. Төрле табибларга йөри, Әмма давасын таба алмый. Һәм Ибн Аббас радыяллаһу анһу Коръән укып, моны давалый башлый. Һәм берничә вакыттан соң шушы кеше давалана. Моның кан агуы шушы борыннан инде туктый. Һәм менә икенчесе дәлил, монысы Бухари җыентыгында килә. Озын гына хадис, кыскартып кына инде сөйләрмен. Бер вакыт Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәләм сахабаларын бер җиргә җибәрә, сәфәр белән инде. Сәфәргә чыгалар, дөресрәге. Һәм инде ул вакытта бит инде гостиницалар булмаган, отельләр булмаган шулай бит. Алар инде менә кая кич төшкән, шунда туктап, шунда йоклый торган булганнар. Һәм болар да инде әле кушылган җиргә барып җитмәгәннәр. Бер авыл кырыена туктыйлар болар. Шунда төн уздырырга ниятлиләр. Һәм шушы авыл халкына мөрәҗәгать итәләр, менә без мусафирлар ди. Чөнки ул вакытта мусафирларны кунак итә торган булганнар, аларга хөрмәт булган. Әмма бу авыл халкы, бу мәхәллә шушы сахабаларны кунак итми. Аларга ризалыкларын бирмиләр аларның авылында калырга. Һәм алар авыл читенә чыгып инде шунда төн уздырырга калалар. Һәм шул төнне шушы авылның диек, шушы мәхәлләнең вожагын, хуҗасын чаян чага. Беләбез, ул вакытта бит инде чаяннар, еланнар була шулай бит, мондый бетонлы өйләр булмый. Һәм андагы шушы авылның знахарлары диек, табиблары шушы вожакларын дәвалый башлыйлар. Әмма хәле начарайганнан начарая бара. Чөнки агуы тарала, шулай бит тәне хәлсезләнә. Һәм берсе әйтеп куя. Карагыз әле ди, бүген ди мусафирлар килгән иде ди. Алар ди, без аны кунак ит, без аларны кунак итмәгәч, шунда авыл кырыенда туктап калдылар ди. Бәлки аларда берәр нинди дава бардыр ди. Һәм бер кешене җибәрәләр, бар, барыгыз сорагыз ди. Һәм баралар, әйтәләр шушы сахабаларга, менә безнең шундый-шундый хәл, сездә берәр дава юкмы шушы чаянның агуыннан ди. Һәм бер сахаба әйтә, әйе бар ди. Әмма безнең бер шарт бар ди. Сез безне кунак итмәдегез ди. Шуңа күрә ди, мин даваларга әзер ди, әмма сездән ди э, берничә сарык ди. Ә беләбез, ул вакытта инде сарык, ул ризык, шулай бит, ул валюта. Һәм алар ризалашалар. Һәм шушы сахаба барып, шушы чаян чаккан кешене Фатиха сүрәсен укып өшкерә башлый. Дәвалый башлый. Кайбер риваятларда килә, э, Фатиха сүрәсен генә укыган дип, кайбер риваятларда килә инде, гомумән Коръән укыган дип. Кайбер җирдә инде әйтелә, 7 тапкыр Фатиха сүрәсен укыган дип. Һәм шулай ничек кенә булмасын, әл-муһим шушы Коръән белән шушы кешене өшкерә башлаган. Һәм өшкерә торгач, шушы кеше шушы кешегә хәл кереп китә. Шушы кеше аякка баса. Һәм шушы кеше дәвалана. Һәм галимнәр әйтә, шушы хәдискә дәлилләнеп, әгәр дә шөкерче шуны нык иманлы икән, иман әһеле икән, шулай бит Аллаһ Тәгаләдән ялварып сорый икән, хәтта шундый имансыз кешегә дә кайбер вакыт дәвасы тиергә мөмкин дип. Кайбер вакытта сорау бирәләр бит, менә башка кешене дә өшкерергә ярыймы? Теге ул теге намазда түгел. Кайбер вакыт менә бу хәдискә дәлилләнеп әйтәләр, андый кешегә дә дәвасы тиеп китергә мөмкин. Әмма асылда инде һичшиксез Коръәндә әйтелгәнчә, чын хакыйкый дава була, нәрсә? Иман әһелләренә, шулай бит. Шуңа күрә менә бу хәдис тә өйрәтә җәмәгать, шушы Коръән белән төрле тән чирләреннән дә дәваланып була. Бер э, таныш тоже сөйләгән бар иде, менә бит инде хә э, күп вакытта тез белән интегәләр, бигрәк тә олы яшьтәге кешеләр шулай бит. Менә минем бер танышым тоже сөйләгәне бар иде. Э, табибка күренергә бардым да ди, о ди, Теге могҗиза була алмый ди. Моны операциясез берничек дәвалап булмый ди. Ягъни тезенә инде. Миңа да шушы могҗиза була алмый дигән сүз җитә калды ди. Мин ди кайттым да ди. Коръәнне алып, Коръәндәге сүрәләр белән, бигрәк тә шушы теге сөякләрегезне камил рәвештә бар иттек дигән шушы аятләрне ди, укып өшкерә башладым ди, шушы теземне ди. Беләбез, безнең Коръәндә дә һәм пәйгамбәребезнең хәдисләрендә дә бик күп догалар килә Аллаһ Тәгаләдән шифа сорау. Һәм шулай ярты ел буе ди шушы Коръәнне укып, пәйгамбәребезнең сөннәтендә килгән догалар белән шөкерә башладым ди. Һәм ярты елдан соң ди, тагын күренергә килгәч ди, табиб ди шаккатты ди. Нәрсә булды ди? Ягъни безнең фәнни яктан моны ди операциясез берничек дәвалап булмый. Ә монда бернинди эзе дә калмаган ди. Шуңа күрә менә берничә ел элек бер танышым шушындый үзе белән булган бер Коръән белән дәвалану шушы вакыйганы да сөйләгән иде. Һәм әле җәмәгать менә э, өченче төре Коръән белән дәвалыйлар шулай төрле психик чирләрне, күңелдә җыелган төрле чирләрне, күз тиюдән, сихердән, бозымнан, Менә шушындый начар чирләрдән дә Коръән белән дәвалап була. Чөнки менә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм бер тапкыр өенә кайткач, аның эшчесен күрә, теге бите э, тамгаларга тулган була инде. Һәм әйтә, бу кешегә дә күз тигән ди, өшкерегез аны ди. Өшкерергә куша һәм өшкереп инде шушы аның хезмәтчесен дәвалыйлар. Һәм чынлап та җәмәгать менә шушы Коръән белән өшкереп дәвалану ул хакыйкый көчле ысулларның берсе булып тора, чөнки пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм дә әйтте бит менә бер хәдисендә, Муслим җыентыгында килә торган хәдистә, "Мән истатаа минкум ан янфа ахаху фальянфа" ди. Кем ди кардәшенә булыша ала икән, булышсын ди. Әгәр дә ул шөкерә ала икән, аның гыйлеме бар икән, аның шушы дини хөкемнәрне белә икән, ул кардәшенә булышсын ди. Әмма җәмәгать бүгенге көндә менә шушы өшкерү белән бәйле кайбер мәсьәләләр бар, шуны да белеп китергә кирәк. Өшкерүчеләр шулай ук Шушы Коръән белән һәм пәйгамбәребез өйрәткәнчә догалар белән шөкерүчеләрне галимнәр өч төргә бүлделәр. Беренче төре, әйткәнемчә, чат итеп, дөрес итеп бөтен хөкемнәрен белеп, Коръәнне гарәп телендә тәҗвид кагыйдәләренә муафик рәвештә укып шөкерәләр. Һәм пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең өйрәткән догаларын да тиешенчә дөрес итеп укыйлар. Чөнки пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләмнән бик күп догалар килә. Мәсәлән, кайсы җирегез авырта, башма, эчмә, кулыгызны куегыз да ди, уң кулыгызны өч тапкыр бисмилла дип әйтегез ди. Һәм Әгузу биллаһ мин кудратихи мин шәрри ма аҗиду ва ухазир дип җиде тапкыр укыгыз ди. Аннан соң Аллаһумма раббан нас азһибил бас вашфи анта шафи ла шифа илля шифа шифа ла югадиру сакаман. Менә шушындый дога яки авыртучы кешенә барсагыз ди, җиде тапкыр шушы доганы укысагыз ди, шәт иншалла ул кеше ди дәваланачак ди. Әсәлуллаһил азим раббил аршил азим ан яшфиек. Менә шушы догаларны, бу догалар инде безнең Тат Ислам каналында да бар, сезгә китаплар рәвешендә дә өләшкән идем инде, аны ачып укырга гына кирәк. Чөнки бу гәзитләргә дә яздык инде. Шуңа күрә бөтенесе менә бу каналларыбызда, ниләребездә бар. Теге э, шуннан ашып укый аласыз. Менә шушыны дөрес итеп укучылар, менә бу дөрес өшкерүчеләр була. Буларга йөрергә кирәк һәм файдалы. Икенче төр өшкерүчеләр, аларның нияте изге, булышасы килә, әмма гыйлем җитмәү сәбәпле дөрес итеп өшкерә алмыйлар. Мәсәлән, асылда гарәпчә укый белмиләр, шушы догаларны белмиләр, яки анда кириллица белән генә вата җимерә ятлаганнар, сүзләре дөрес чыкмый. Моның инде шифасын үзегез дә беләсез. Шулай бит? Монда э, медпунктта фельдшер бит иң зур операцияләр ясый алмый, шулай бит? Күпме генә ясарга тырышса да, ул уңышлы чыкмый. Менә монда да өшкерүчеләрдә шундый ук хәл. Һәм өченче төре җәмәгать, монысы инде киң тарала кызганычка каршы, шарлатаннар, ягъни ялганчылар. Монысы кызганычка каршы артканнан арта бара. Һәм алар да тик тормый, развивается, шулай бит, маркетинговый курслар үтәләрме шунда. Менә шушы ялганчы кешеләр дә түбәтәй кияләр, ха, яулык кияләр, Коръән куялар өстәлләренә, намазлык куялар. Әйе, мин ди өшкерәм ди, нитәм ди. Әмма җәмәгать мондый шарлатаннарны аеру бик җиңел. Бик җиңел. Син килеп керүгә синең турында сөйли башлый икән, ә, менә теге вакытта синең белән шулай булган икән, син шуңа күрә чирлисең. Әйе. Менә шуңа күрә теге кешенең күзе төшкән, тегеләй әйткән дип синең әле сине беренче күрүгә синең турында сөйли башлый икән җәмәгать. Моны җәмәгать беребез дә белә алмый, шулай бит. Менә монда утырабыз, беребез дә әгәр дә үзе сөйләмәсә, яки берәр туганы хәбәр итмәсә, беребез дә үткәннең кайчан нәрсә булган беребез дә белми. ФСБшник булмаса гына, шулай бит. Вот. Һәм менә шушы өшкерүче дә шулай итеп сөйли икән, белегез, бу кеше җеннәр белән эш итә. Чөнки кемдер әйтә бу карамәт ди. Җәмәгать карамәтле кеше бер кайчан да үзенең карамәтен сөйләп күрсәтеп йөрми. Чөнки карамәтле кеше ул ихлас кеше. Ул шушы изгелеген Аллаһ белән булган ике арада көчне ул саклый. Ул аны күрсәтеп бөтен кешегә сөйләп йөрми җәмәгать. Хаш ихлас карамәткә ия булган кешеләр аның карамәтен белсәләр, алар бүтән җиргә, белми торган җиргә күченеп китә торган булганнар. Ә кем инде менә бу шарлатанство белән шөгыльләнә, ә менә синең шулай булган, тегеләй булган, шулай булачак дип, киләчәкне шулай ук Аллаһтан башка беркем белми. Менә бу бер. Икенчесе, Хакыйкый өшкерүче Аллаһ тарафыннан шундый сәләт бирелгән икән, шушы Аллаһ әйткәнчә, пәйгамбәребез әйткәнчә өшкерә икән, ул бер кашан да бигрәк тә хатын-кызларга үзләрен генә өшкерүгә килергә кушмый. Ул әйтәчәк, ирең белән кил, малаең белән кил, бабаң белән кил дип, ә кайбер өшкерүчеләр шарт куя, үзең генә кил. Бу, бу шулай ук шарлатанның шарлатан. Чөнки пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вәсәлләм нәрсә диде? Чит хатын белән чит ир-ат икесе генә бер бүлмәдә калмасыннар ди. Калсалар да өченчесе нәрсә? Шайтан була ди. Шуңа күрә хакыйкый өшкерүче хатын-кыз приемга килә икән, ул аңа әйтәчәк. Үзең генә киләсе түгел беркайчан да. Обязательно ирең, хатының булсын. Һәм өченчесе җәмәгать өшкерүче чит хатын-кызга кагыла икән, бу шулай ук динебез тарафыннан тыелган гамәл. Башына булсынмы, күкрәгенә булсынмы, эченә булсынмы? Чөнки пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм нәрсә диде? Чит хатын-кызга кагылганчы ди, тигәнче ди, башыма кадак каксалар, бу минем өчен хәерлерәк ди. Карагыз, нинди куркыныч хәдис. Шуңа күрә чит хатынга кагылырга ярамый. Иллә дә мәгәр ире, балалары шул гына. Шуңа күрә җәмәгать менә өшкерүчеләргә барыр алдыннан сорашырга кирәк, ничек өшкерә ул? Чөнки өшкерүнең дә шарты, әйткәнемчә, Коръән белән, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлламнең догалары белән. Алар билгеле булырга тиеш. Аларның мәгънәләре аңлаешлы булырга тиеш. Әллә инде әпсен төпсеннәр була икән, аңламый торган әллә нәрсәләр шунда. Юк, бу уже шарлатан. Чөнки бүгенге көндә менә атна саен сорау бирәләр. Мә монда өшкерүче бар икән, тегендә өшкерүче бар икән, файдасы тия икән. Җәмәгать, Аллаһы Тәгалә безне иманыбызны сынау өчен кайбер вакытта ниндидер шарлатан ашадыр шифасын Ну, вакытлыча гына биреп алырга мөмкин. Безне сынар өчен. Иманыбызны чынлап торып ышанырлар микән яки шушы шарлатаннарга иярерләр микән дип. Шуңа күрә җәмәгать менә шушы нәрсәләр белән бер үк э, алдаланмыйк, шушы Коръән белән э, үзебезне дә шөкергә кирәк, шөкерүчеләргә генә йөрергә түгел, пәйгамбәр хәтлек пәйгамбәр дә үзен һәр көнне шөкерә торган булган. Йоклар алдыннан да Учларын җыеп, нишли торган булган? Өчешәр тапкыр Кул һуалла фәләк нәс укып, учына өреп, үзен сыпыра торган булган йоклар алдыннан, көн саен. Һәм өммәтен дә шуңа чакырган. Үзебезне дә Коръән укып, аятел кирсиләр укып даваларга кирәк җәмәгать. Һәм бигрәк тә менә өйдә тынычлык булсын өчен кайбер кеше әйтә, өйдә тынычлык юк ди, ыгы-зыгы ди, ниндидер тавышлар чыга ди. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм әйтте, кайсы йортта ди Бәкара сүрәсе укыла икән ди, ул йорттан ди шайтаннар качачак ди. Менә өебездә һәр вакытта да Бәкара сүрәсен укып торабыз икән, бер бит, ике бит, анда инде рәхмәт фәрештәләре керәчәк. Моннан шайтаннар качачаклар. Һәм әле җәмәгать өйдә тынгысызлык булуның, өйдә тынычлык бетүнең бер сәбәбе шушы йорттан рәхмәт фәрештәләре качу. Шайтаннар оялау. Ә кайчан була бу? Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтте, Бухари Муслим җыентыгында килә торган сахих хәдистә, «Ла тадхулул малаикату бәйтән фихи кәлбун ва ла сура» ди. Кайсы йортка ди, кайсы йортта ди эт яши ди. Һәм сүрәтләр була икән ди. Ул ит, ул өйгә ди, ул йортка ди фәрештәләр кермәс ди. Менә кайбер кешеләрнең йортына керсәң, шулай бит? Монда сүрәт тора, монда төрле статуэткалар тора, монда хайван башлары тора, шулай бит? Ягъни җан ияләренең. Мондый йортта инде рәхмәт фәрештәләре Аллаһ тарафыннан сезне сакларга җибәргән фәрештәләр тормый. Мондый йортка инде шайтаннар, җеннәр оялый. Менә күп йортларда бар, шулай бит инде стеналарга эленгән анда фотографияләр тора, анда ястреблар тора, бакалар тора һәм башка җан ияләренең сурәтләре тора икән җәмәгать, ул өйгә рәхмәт фәрештәләре керми. Шуңа күрә белик җәмәгать. Һәм әле намаз укыганда да җәмәгать шундый бүлмәдә укырга кирәк, кая сурәтләр юк. Менә кайбер кеше аңлап белеп бетерми җәмәгать. Э, бер кеше тоже э, сөйләгәне бар, дустым, менә өйдә ди балалар чирли ди, талаша, нитә ди, гел күз тиюләр ди, гел борчулар ди, ниләр ди, иш керүчегә барганы юк ди. Өегез ди чистамы, пакмы дип сорады. Ничек инде чистамы, пакмы ди. Сүрәтләр, статуэткалар, хайван башлары, төрле потлар юкмы ди. Ну, и тулган инде ди, бөтен җирдә ди, җин сүрәттер, монда ат рәсеме ди, монда безнең фотолар ди, монда статуэткалар. Менә шуларны алып куегыз ди. Яшереп куегыз ди, берни җан иясенең сүрәте калмасын ди. Коръән укый башлагыз ди. Менә күрерсез ди, өегезгә тынычлык килер. Һәм чынлап та ди, шулай эшли башлаган идек ди, берничә айдан соң ди, тынычлык килде ди. Балалар да тынычланды ди, тынычлап йоклый башладылар ди, үзебезгә дә күңелгә рәхәтлек килде ди. Шуңа күрә җәмәгать күңелдәге борчу мәшәкатьне ала ала бары тик Аллаһ. Психологның да файдасы бер ике атна гына җитә, шулай бит, нинди генә дару эчсәң дә. Шуңа күрә җәмәгать Аллаһка кайтмыйча һәм Аллаһ кушканча ысуллар белән дәваланмыйча, күңелләребездәге чирләрне, күңелебездә булган төрле борчу мәшәкатьләрне, тынгысызлыкны, депрессияне дәвалап булмаячак җәмәгать. Шуңа күрә бердән-бер юл нәрсә ди Аллаһ Тәгалә? Шушы шифа ди, Коръәндә ди кемнәргә? Иман әһелләренә ди. Шуңа күрә иманыбызга тугры булып, шушы Коръән белән дәваланабыз микән, Аллаһ Субхану ва Тааля безгә шифасын да бирәчәк. Әгәр дә инде Аллаһны зикр итүдән ерагаябыз икән, нәрсә диде Аллаһ Тааля Коръәндә? Аның шушы күңеленә ди шайтан кереп оялар ди. Ә шайтан нишләтергә? Шайтанны сине гел борчуда яшәтергә. Гел кайгыга, хәсрәткә салырга. Чөнки ул тели синең һәр вакытта да шундый пессимист булуыңны. Алла сакласын, менә шушындый чирләрдән, әгәр дә без Аллаһны зикер итәбез икән, күңелебез гел Аллаһ белән бәйле була икән, һәр вакытта да сүзебездә әлхәмдулилла, иншалла, бисмилла була икән, шулай бит, Аллаһка тәвәккәлләдем, аннан сора, менә күрербез, Аллаһ Тәгалә күңелебезгә тынычлык, үзенең рәхмәтен салыр. Акулю каули һаза ва астагфируллаһ ли ва лакум мин кулли заммин фа иннаху гафурur рахим.